Чираттагы котлау хатыбыз Новоспасск бистәсенә аша. Бүген үзенең балик булган яшьлек чорының иң матур мизгелен, 18 яшь тулу көнен Урта Терешка авылында туып үскән чибәр кыз Булатова Юлия Марсовна каршы ала. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны Урта Терешка авылыннан әбисе Сания Шикуровна, бабасы Максут Ислямович Булатовлар, әбисе Сора Ибрагимовна Бигбаева, Иске Кулаткадан апасы Суфия, абысы Ринат Атауллиннар, Новоспасск бистәсеннән апасы Сурия һәм Расим Биляловлар, Пенза шәһәреннән Әлфия һәм Юсеф Пончиевлар балалары белән кытлылар. Иртән торып, ике якка тулымнарыңны үреп, кай арада үсеп өлгергән балакаем, бүген балик булган көне, туган көн бәйрәменә хәзерләнә. Яңа гына әйтерсең кулыбызга бер кочак булган бәхетебез Юлия безне алган идек. Шулара 18 ел вакыт үтеп киткән. Юлия безнең уникаль сабый. Ул бик ягымлы, кеше кайгысын беренче чиратка куючы, дуслыкның хакын нык аңлаучы бала. Аның шул кадәр эчке дөньясы пак, кирләнмәгән. Әйтерсең ул әкияттәге гүзәл фәрештә сыман. Самара медицина уку йортына керергә дә насыйп булды үзенә. Синдәй киң күңелле кешеләр ул тармакта эшләргә тиеш балам. Әти-әнисе дә, без әбиләре, бабасы да, барча туганнарыбыз, дуслары да аның белән горурланабыз. Кадерле оныгыбыз, Юлиябыз. Күзләребездән яшьләребезне сөртеп, сыкланып сиңа карыйбыз. Күзләребез генә тимәсен балам. Синдәйләр безнең өчен бүтән юк сыман. Син йөрәгебезнең тынычлыгы, шатлыгы, тормышыбыз бизәге. Я бер Аллам, тормышыңдан начар кешеләр очрамасын. Бар хыялларыңны чынга ашырырга язсын иде сиңа. Юлия безнең йөзләренә кояш кунган елмаеп. Яшәмәсен иде балам гомереңдә моңаеп. Безнең оныгыбыз шикелле бүтән балалар сирәк. Үзе сабыр, үзе тыйнак, эзләп алырга кирәк. Раббым үзе саклап йөртсен сине гомер юлыңда. Язсын иде балакаем хыялларың ашырырга. Без сине эзелеп яратабыз, кытлыйбыз туган көн белән. Өлкән булып җитештең бит, 18 яшең белән. Үзең инде хәзер булдың, дәүләттә тулы шәхес. Алдатмасын гомереңдә, адаштырмасын нәфес. Гомер буе без сыкланып, горурланып яшиек. Бәйрәмнәрең белән кытлап, матур җырлар бириек. Юлия, әби бабаларыгыз һәм барча туганнарыгыз да сезне чын йөрәктән яратып, бүгенге икеләтә бәйрәмегез белән кытлыйлар. Бүләккә җыр юллыйлар. Кабул итеп ал әле. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак, яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең
шәп